Сәлем, қызлар малайлар. Иксіз шексіз су кеңлігінде урнашқан құры жер майданлары турында сөйлеген едім инде. Хәтерлейсізме, достар? Әйе, бұл құры жер майданларын материклар деп ертәлер. Планетабызда 6 материк барлығын сіз білесіздер деп ышанам. Хәйер, қобатлау қомашаламас. Евразия, Африка, Көньяк Америка, Төньяк Америка, Антарктида һәм Австралия. Материкларны тағын континентларда деп атыйлар. Бу ике сүз синонимнар. Евразия материгі, яйсә Евразия континенты да деп әйтә аласыз. Дөнья кисәкләре турында ишеткәнегез бармы? Материкларны дөнья кисәкләреннән ничек айырырга соң? Бүген без шул турыда сөйләшербез. Кыйтгалар кебек үк дөнья кисәкләре дә 6. Кай вакыт материкларның һәм дөнья кисәкләренең исемнәре тәңгәл килә, кай вакыт юк. Уң ягымдагы картага күз салыгыз әле, дуслар. Әлеге картада материклар сурәтләнгән, сул ягымдагы картада дөнья кисәкләре. Айырманы күрәсезме? Африка, Австралия, Антарктиданың исемнәре үзгәрмәгән. Евразия материге Европа һәм Азия өлешләренә бүленгән. Менә Төньяк һәм Көньяк Американы, 2 материкны, киресенчә, бер дөнья кисәге дип саныйлар һәм Америка дип атыйлар. Уф, мондай буталчык каян килеп чыккан дисезме, дуслар? Хәзер барысын да ачыкларбыз. Эш шунда ки, коры җирне материкларга һәм дөнья кисәкләренә бүлү икесе 2 төрле бүлү. Бик аңлап бетермәдегез ахыры. Бүлүнең нигезендә төрле караш ята. Менә күз алдына китерегез әле. Сезгә китапларны киштәләргә урнаштырырга кирәк ди. Аларны төрлечә урнаштырырга була. Мәсәлән, минем аларны үлчәмнәре буенча урнаштырасым килә. Бу рәткә мин зур китапларны тезәм, монысына кечкенә китапларны. Ләкин башкача да урнаштырып була бит. Бу рәткә мин фантастик китапларны урнаштырам. Монда әкиятләрне, монда энциклопедиялар торачак. Географиядә дә нәкъ шулай. Зур коры җир мәйданнарын төрлечә бүләргә мөмкин. Материкларга бүлү ул географик билгеләр буенча бүлү. Дөнья кисәкләренә бүлгәндә, анда яшәүче халыкларның тарихы һәм мәдәнияте исәпкә алына. Шуңа күрә Төньяк һәм Көньяк Американы бер дөнья кисәге дип саныйлар. Чөнки аларның икесендә дә иң элек индеецлар яши башлаган. Икесен дә бер вакытта ачканнар. Тарихларында да уртаклыклар бик күп. Шуңа күрә аларны бер дөнья кисәге Америкага берләштерәләр дә инде. Евразия материгыннан киресенчә, Европа һәм Азия барлыкка килгән. Җир шарының иң зур материге тарихи үсеше, халык составы һәм мәдәнияте белән аерылып торган 2 дөнья кисәген үз эченә алган. Мисал өчен Италия белән Кытай. Дуслар, материкларны һәм дөнья кисәкләрен бутамыйсызмы инде? Әйдәгез материкларны искә төшерик әле. Евразия, Африка, Төньяк Америка, Көньяк Америка, Антарктида һәм Австралия. Дөнья кисәкләрен барыгыз да беләсезме? Европа, Азия, Африка, Америка, Антарктида һәм Австралия. Белемле кеше югалмас. Шуны унытма, достым. Бүгенгә сау бул!